14 сентябрь Казан Милли Мәдәният үзәгендә Татар кызы 2015 бәйгесенең республика этабы узды. Maybe we should try and put it on the line. You gotta trust me now. Turn up the radio, tune out the world and roll with the melody. Baby, listen close and open up your mind. Imagine it anywhere, more than miles. I'll take you there. New one day. Мен мондай конкурста беренче тапкыр катнашам. Шуңа күрә бу минем өчен ниндидер яңалык. Мин бик борчылам, әмма ышанам, барсы да яхшы булыр дип. Монда алга таба дуслар да таба алырмын дип. Үземнең кем икәнемне күрсәтәсе килә. Бүтән талантларымны яңа кешеләр белән танышырга. Сезнең алдыгызда Җәмилә Яруллина. Мине еш кына Арчаның язык кашы дип йөртәләр. Чөнки инде 10 ел дәвамында мин чәкчәк белән кунаклар каршы алам. Мин регион-ара этабын үттем дә республика күләменә чыктым. Бу көннәрдә депутатлар сайлауга әзерләнсә, мин татар кызы конкурсына әзерләндем. Һәм мин лаеклы чыгышка өмет итәм. Бәя бирү сездән. Һәм аласын сайлыйсың. Soundtrack in the wind, like passing violins. Шушы этапта җиңгән катнашучы иртәге көннән федераль бәйгедә катнаша башлый. Һәм ул Татарстаннан бер кандидатура булачак. Һәм инде 16 октябрь көнне аңлашы күп кенә сынаулар булачак. Хәтта Чиләбе өлкәсенә барып, бер атна яшәп, төрле сынаулар узалар кызлар. Ултулы bir televizyon şovu olarak da var. Her yıl 16 октябрь günü bir stadion kalıp aldığında Tatarlar toplanıp yaşayan tübeklerden birişer kandidat katlaşıp şu Tatar kızı beyisi uzak. Сәлам татар халкы. Мин бу чарада беренче тапкыр, шундый татар кызы зур бәйгедә мин беренче тапкыр һәм мин бик шатмын, бәхетле. Татар кызы бәйгесе мәктәпләр арасында гына булып калмады, һәм менә шундый зур сәхнәгә чыкты. Һәм бөтен кызларга да мин телим
җиңергә, бәлки беренче урын алмасалар да үзләрендә, эшләрендә ниндидер бер-ике адымны җиңергә. Мирзаханова Миләүшә Марат кызы бүләкләнә. Миләүшә рәхим. Мен бүгін татар қызы конкурсының Татарстан этабында жеңуші болдым. Әлбәттә бик шатмын, шул вакытта бик куркам, чөнки ул бик зур җаваплылыкны таләп итә. Шуңа күрә бик нык тырышырга туры килер инде. Гомер-гомергә шибәр ханымнар, шибәр хатын-кызлар, алар милләтнең ниндидер йөзен билгеләүче бер нокта булган. Хәзергә махсус конкурслар оештырып билгелиләр. Бездә шулардан алышмаска дип булды. Моның сәбәпчесе әлбәттә башта уйлап чыгаручысы менә минем янда кырда утырган Лена Рафиковна. Ул башлады бу әйберне. Без әле моңа һаман керешәлмичә киттек. Кайчан җыярбыз инде, кайчан җыяра кирәк дип инде үзара сөйләшеп йөридек. Инде менә ул башлады да. Инде 4 ел булдымы? 5 ел буена татар кызларын күрсәткәч, без инде тәвәккәлләдек. Димәк, җыярлык кызларыбыз бар. Милләтебезнең шушындый кызлары, хатын-кызлары туган телне өйрәнеп, тарихны өйрәнеп, гореф-гадәтләрне өйрәнеп, бөтенесен белгән кызлар барлыкка килүе, ул әлбәттә безнең өчен бик шатлыклы әйбер. Менә татар кызы бәйгесендә бүгенге көндә быел инде 5 ел була минем катнашуыма. Беренче тапкыр Чиләбе өлкәсенә 2011 елда барган идек. Юлларыбыз әлбәттә җиңел булмады, читен булды. Ләкин әйтәсем килә, без беренче тапкыр ул бәйгене күргәндә бик шаккатып кайттык. Кайткач, сөйли ах иттек инде редакциядагы үзебезнең коллегаларга. Әйтәсем килә, менә бу бәйгене уздырган кешеләр, бу бәйгене оештырган Лена ханым Колесникова бик улы эш эшли. Чөнки ул бүгенге көндә чит өлкәдә татар милли бәйгесен уздыруы бик каты батырлык дим. Хатын-кыз өчен бигрәк тә ул. Ләкин Лена ханым курыкмыйча менә шул бәйгене уздыра икән. Әлбәттә безнең менә бу кызлар өчен уздырылган бу бәйге, әлбәттә иң матур бәйге дип уйлыйм һәм әйтәсем килә. Быел менә төрле төбәкләр киңәйде. Россия Федерациясыннан катнашучы кызларыбыз әлбәттә күбәйде. Ләкин аларга күбәюе дә бер яктан әйбәт, ләкин икенче яктан ул читен әйбер. Ни өчен алар үзләренең генә татар кызлары икәнен генә күрсәтәсе түгел, әлбәттә үзләренең торган җирләрен, тормышларын, үзләренең төбәкләрен, үзләренең гореф-гадәтләрен, бәлки үзләренең ягына хас булган гына әйберләрне генә күрсәтергә дә кирәк. Аларны онытмаска кирәк. Тарихта ул татар халкы әлбәттә бөтен җирдә таралган, ләкин татар халкының бик мөһим әйбере бар. Татар халкының энҗе хатын кызлары бар. Менә татар халкының хатын кызы бу пөхтә, мулаем, матур, булган, уңган. Әлбәттә үзен күрсәтә дә белгән, үзен укыта да белгән, белемле улы ханымнар булган. Хәзерге көннәрдә кызлар Чиләбедә узачак финалга әзерләнәләр.